Фәннур Мөхәммәтҗанов, сен Камал театрының танылган артисты яшьләр арасыннан. Ничек? Хәлилне уйнау авыр булдымы? Авыр. Нәрсәсе авыр булды? Бу мен образга кирергә авыр. Бу якка образга кирергә авыр. Ни өчен авыр булды? Менә була яктырак. Яктырак яна Камал утлары. Ни өчен авыр булды Фәннур? Шуны аңлатып кит әле. Хәлил образына кирү. Ну, беренчедән серьезный образ. Аннары җырларга кирәк. Яхшы җырларга, гармунда уйнарга. Җырлый беләсеңме? Гармунда уйный беләсеңме? Мин ул җырлый белүне үземчә җырлый беләм инде, ну. Әйе. Сәхнә өчен Белмидер ең. Юк, ну белмим әйе. Сәхнәдә бик җырлаганым юк. Айрым дәресләр үтәргә туры килде инде җыр буенча. Вокал буенча монда инде. Кем уздырды аны? Марат Яхияев уздырды, Айгөл Хайри. Айгөл Хайри. Үзеңә күп яңа әйберләр алдың инде шулай бит вокал буенча. Алдым әйе. Бу баянда уйнау, гармунда уйнау, ул бар име синең табигатыңда? Бар әйе. Димәк, аның буенча дәресләр алдыңмы? Аның буенча да алдым әйе. Менә Хәлил бит инде ул мөхәббәттән тилергән җегетме, шашканмы, ничегрәк? Син үзең ниндирәк? Синең сөйгән кызың бармы, өйләнгәнме инде син? Айрылганмы дигәндә кем әйтмешли? Мин үземме? Әйе. Шәхси тормышта өйләнгән. Өйләнгән? Син Хәлил белән охшашмы шәхси тормышта? Ул бит инде менә мөхәббәт герое. Охшаш яклар бар инде. Ниндирәк? Фәннур әфәнде дип әйтим әле сиңа. Син бит Камал театр артисты. Ниндирәк дип яратам инде, ярата беләм мөхәббәт. Меңдәсе икәнен беләм. Нәрсә ул мөхәббәт? Мөхәббәт ярату хисләр белән уйнау инде. Миңа бер җегет әйткән, мөхәббәт ул менә сөйгән кызың яныңда, ләкин син аның турында уйлыйсың дип. Ул чыннан да шулаймы? Ул синең яныңда, син аның турында барып уйлап уйлыйсың аның турында менә. Шундый инде мөхәббәт, көчле ди. Бу һәр кешенең үзенчә инде мөхәббәт. Аны мин хәзер сөйләп китсәң бик узак, бик күп инде. По полочкам безгә әйтеп китә алмыйсың бу синең мөхәббәтеңне. Бер генә мисалын, бер генә кыйпылчыгын. Юк, мин хәзер аны әйтә алмыйм. Син шул беренче мөхәббәтеңә өйләндеңме? Беренче мөхәббәтемә, Әйе. беренче мөхәббәтемә әйе. Шулаймы? Аның исеме ничек? Илүзә. Ул кайда эшли? Ул хәзер декретта эшләми. Декретта кайда эшлидер? Спасение клиникасын. Спасение, шафкат туташы. Юк, страховой полислар. Синнән көннәмим ул. Син бит инде һәр кичтә Хәлил булганда икенче кыз белән кочакланышасың. Юк. Юкмы? Андай әйбер юкмы? Мин аңа андый поводлар бирмим, урыс әйтмешләр. Поводлар бирмисең. Повод бирү нәрсә инде ул? Тормышта да шулай кочакланышу дигән сүз. Шикле вакытында өйгә кайтмау, вакытында трубканы алмау, каядыр йөрү. Мен һәр вакыт әйтәм, кая барасың, әйтәм, нишлисең, әйтәм. Ул минем кая йөргәнемне белә, кем белән йөргәнемне белә. Недоступен булса синең телефоның, ул нишләй җылап шишне бетәме? Юк. Недоступен булганы юкмы синең? Юк, минем алай булган. Алай недоступен булганы юк. Авылга кайтсам. Син кайсы яктан? Мамадыш районы. Кайсы авыл? Урта Кирмен. Урта Кирмен. Ни өчен артист хезмәтен сайладың? Ни өчен комбайнер, тракторист? Анда Мен комбайн тракторлар арасында тәгәрәп үстеңме? тәгәрәп үстем, шуңа аңладым я нәрсә икән. Нәрсә ул? Авырмы хезмәте? Анда сәхнәдә кебек галошлар, түбәтәйләр генә эшми, анда авыррак тимерләр килеп төшә башка. Шуңа күрә Тимерләр килеп төшә каян? трактордан, комбайннан. Шулай килеп төшкәне бармы сиңа? Әллә ничә инде? Хәлилне син яратып уйныйсыңмы? Яратып. Шимул сиңа. Тагын нинди образларың бар? Минем Шулай. бик күп дип әйтмәсәм дә, шактый образларым бар. Аның һәрберсен яратып уйныйсың. Ул барыбер үзеңнең аша чыгарасың аны. Яратмыйча мөмкин түгел. Менә Хәлилне уйнаганнан соң аның кайбер сыйфатларын үз тормышыңа алдыңмы? Или алай булырга мөмкин түгелме ул Фәннур? Юк, алай алмадым.